Кызыл яшьлекнең мәхәббәт таҗы ул, табышсын гашыклар соңламый. Үз ярын, үз парын, ялгышмый тапканнар, үкенми язмышка уфтанмый. Кызыл түнкене, җилкендерми кемене, гашыклар булсыннар гел бергә. Иң матур көн булып, бердән-бер туй булып калсын ул сакланып гомергә. Кызыл түнкене, җилкендерми кемене, гашыклар булсыннар гел бергә. Иң матур көн булып, бердән-бер туй булып калсын ул сакланып гомергә. Ике тәндә типкән, җаннарны бер иткән, ике йөрәк җыры бер булсын. Бер-беренә булган, саф хистән яралган, мәхәббәт өметләр аклансын. Кызыл түнкене, җилкендерми кемене, гашыклар булсыннар гел бергә. Иң матур көн булып, бердән-бер туй булып калсын ул сакланып гомергә. Кызыл туй яшьләргә бәхет алып килсен, ныклы нигез булсын гомергә. Алтын туйларда да ясын кабат бергә.